шәп йөрсәң һәм көчле булсаң, сиңа бу спорт төре белән шөгыльләнергә кирәк. Ярыш майданы бүген су полосы белән таныштыра. Ул бассейнда уйнала торган командалы спорт төре. Кагыйдәләр буенча, ике команда уен барышында көндәшнең капкасына гол кертергә тиеш. Күбрәк гол керткән команда җиңүче була. Тарихка килгәндә, су полосы 19 гасырның икенче яртысында Бөек Британияда барлыкка килгән. Аны Уильям Уилсон уйлап тапкан. Беренче вакытларда бу уенны күлләрдә үткәрә торган булганнар. 1876 елда төп кагыйдәләр булдырылган. 1900 елда су полосы Олимпия уеннары программасына кертелгән. Спортның бу төре белән балаларга 8 яшьтән шөгыльләнә башларга киңәш ителә. Водное поло. Су полосы белән шөгыльләнү өчен көчле характер һәм зур теләк кирәк. Бу спорт төре күп тырышлык таләп итә. Йөзә белү генә аз. Туп белән оста идарә итәргә дә, командада эшли белергә дә кирәк. Уен вакытында тәннең барлык мускуллары да хәрәкәтләнә. Су полосы сулыш юлларына, йөрәк кан тамырларына уңай тәэсир итә. Спортчыларның резин башлыкларына син дә игътибар иттеңме, дустым? Алар махсус колакчынлы. Чөнки уен вакытында колакларны бәрелешләрдән сакларга кирәк. Туп килеп бәрелсә, бер дә рәхәт булмас. Ул шактый авыр, 450 грамм чамасы. Уен вакытында спортчылар аны бер кул белән генә тотырга тиеш. Тупны ике куллап тотырга капкачыга гына рөхсәт ителә. Су полосында капкачы башка уенчылардан ничек аерыла дип уйлыйсыз? Башлыгы белән, әлбәттә. Уен вакытында спортчыларның башлары гына күренеп тора бит. Капкачылар кызыл башлык кия, а башка уенчыларга андый төстәге башлык сайлау тыела. Су полосы турында шулар. Киләсе ярыш майданында очрашканга кадәр.